Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugünkü dersimizde biz söyleşiriz bitta ahamiyetli bir temаны, çünkü көп musulmanlar ona bik salkın qaraylar. Tышкы яктан инде ул күренә ихтибар итүләрен, әмма төптәнрәк уйласа бик каты күренә кимчелек. Нәрсә ул? Ул да булса dinni öğrenүү. Yani din hükümlerin boyunca мәгълүматны арттыру. Bir söz bilen ayтканда, гыйлем алуу. Көп кеше ойлый, бүген яшьләр бит интернетта, WhatsApp'та утыралар, Instagram'da, YouTube'da һәм башка карыйлар, өйрәнәләр дип. Әмма бу кичкенә генә бер ниндидер мәкаләнең бер өлешен укып алып, 2 минутлык кына видео карап алып, әле бу чынлап торып гыйлем булмый. Бу әзрәк кенә танышу була. Сакафа, теге күз аллауны арттыру була. Төпле гыйлем аңлап, ятлап, өйрәнеп, сорап, ул систематичный булырга тиеш. Ягъни, мәсәлән, алыйк гарәп телен. Башта хәрефләрне өйрәнәсең, тәҗвид кагыйдасын, аннары инде гарәпчә сүзләр яклый башлыйсың, гарәп теле кагыйдәләре өйрәнәсең. Китаплар үтәсең бер-берле. Хәдис буенча да башта анда яклап чыгасың, кичкенә генә бер 40 хәдис. Аннан соң инде күбрәк бер 100-200 хәдисне сыйдырган хәдисләрне яклыйсың, мәгънәләренә төшенәсең. Коръәнне дә яклаганда башта яклыйсың, бер сүрә тәфсирен укыйсың, истә калдырырга тырышасың. Ягъни, менә шулай систематичный инде хәдистә дә, тәфсирдә дә, гарәп телендә дә, фикъһта да, акыйдада да ниндидер китаплар алып, укытучы белән, укытучы булмаса шушы вәгазьләрне тыңлап, ятлап, өйрәнеп, аңламаган җирләрне сорап, уку, менә бу булай чынлап торып гыйлем алу, динебезне өйрәнү. Алай килдем, киттем генә теге форумнардан, анда WhatsApp'тан, группадан төрле мәкаләләр генә укып алып, әле ул беләсезме нәрсә белән чагыштырып була? Фастфуд ашау белән. Җиңелчә генә изак бар бит, роллтон дишрәк. Бөтенебез беләбез, фастфуд, менә бу хот-доглар, бургерлар, шаурмалар, роллтоннар, алар зыянлы. Вакытлыча тамакны туйдырып тора. Әмма сәламәтлеккә зыян китерә. Шулай бит ахыр чиктән килеп чыга. Һәм шулай да тегеннән мондан гына гыйлем алу, ишетү ул төрле фитнәләргә, төрле кызыкларга аңлап бетерә алмый торган нәтиҗәләргә китерә. Әгәр дә син инде сәламәт ризык ашыйсың икән, буткалар, аш, шулай бит теге тиешенчә инде булдыра алганча химиясын әзрәк кулланган ризык, бу чынлап та сәламәтлеген дә яхшы була. Теге Аллаһ теләсә инде гомерне озынайтуга да бер сәбәп була, Аллаһ теләсә. Һәм гыйлемдә дә шулай. Төпләп, яхшылап бер китапны алып, укытучы белән яки лекциялар белән язып, конспектировать итеп, дәлилләрне яклап чыгасың икән, бу синең хакыйкый гыйлем алу. Бу чынлап торып сине гыйлем баскычыннан үстерәчәк. Менә күп кенә кардәшләр ялгышалар, намазга басалар, ураза тота, әлхәмдүлилләh, бик шатлык булган. Әмма кыры намаз укып, кыры ураза тотып кына үсеп булмый. Дини өлкәдә, тақвалык ягыннан, иман ягыннан. Әгәр дә тақвалыгыбызны арттырасыбыз килсә, динебездә ныгыйсыбыз килсә, нишләргә кирәк? Менә шушы төпләп гыйлем алырга. Гыйлем алу гына безне хакыйкатьтә җәннәткә кертә. Ничек Абу Дауд җыентында килә бит, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Мән сәләкә тарикан ялтамису фиһи илман сахһала Аллаһу лаху тарикан иләл җәннә диде. Кемдә кем гыйлем алу юлына баса икән, мәчеткә йөри, мәсәлән, ятлый, өйрәнә, укытучы белән, шулай бит мәдрәсәгә языла дигәндә, бүген инде әлхәмдүлилләh бик җиңел интернет аша да теге онлайн укып булганда, Аллаһ Тәгалә шуңа җәннәт юлын җиңеләйтәчәк. Ни өчен җиңеләйтәчәк? Ничек инде җәннәткә кирип булсын, әгәр дә син харамның нәрсә икәнен белмәсәң,
ничек итеп савап эш булганын белмәсәң, нәрсә ул изгелек, нәрсә ул гынах, нәрсә ул риба, нәрсә ул ләгънәт. Һәм шулай намазда, намазның бит әле бар шартлары, ваҗибатлары, әркәннәре, сөннәтләре, макрух гамәлләре, әле намазга хәтлек тәһарәтне дөрес алу тәртибе бар. Сәфәрдә ничек укырга, хаталансаң ничек сәҗдәсә укылыр. Моңа да гыйлем кирәк бит әле. Кыры намаз укыл гына дибез, әмма шул ук намаз укыр өчен дә иң башта безгә гыйлем кирәк. Аллаһ Тәгалә бит Куръанда да әйтә: "Фә'аләм" ди, билди, иң беренче белергә куша. "Аннаху ла илаха илляллаһ фастагфир ли зәнбик" ди, иң беренче белергә куша. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк ди. Һәм тагын бер мөһим әйбер, кемдә менә шушы гыйлемгә мәхәббәт уяна икән, аның укыйсы килә, яклыйсы килә, сораулар бирә, менә шулай һәр даим графикка куелып китаплар укый икән, дәресләр тыңлый, конспектир итеп бара икән, менә гыйлемгә омтыла икән, мәчеткә килә, вәгазь тыңлыйсы килә. Шатлан. Аллаһ Тәгалә димәк сиңа хәерлелек тели. Ничек Бухари җыентында килде бит: "Мен юридиллаһи би хайран юфаққиху фид-дин" ди. Кемгә Аллаһ Тәгалә хәерлелек тели икән ди, ул аңа диндә төшенү бирә ди. Диндә төшенү аңа булсын өчен нәрсә кирәк? Гыйлем алу кирәк. Гыйлем алу, уку, тыңлау, язу, ятлау. Әмма гыйлем алуның башында кем тора? Муаллим, устаз, укытучы. Чөнки һәр вакытта да менә юлны күрсәтүче кеше кирәк. Һәм үзең генә үзлектән генә укып өйрәнеп син дөрес аңлап бетермәскә мөмкинсең, я бик озак аңларга мөмкинсең, яки дөрес юлга да кирип китмәскә мөмкинсең. Шуңа күрә менә шушы гыйлем юлында басканда да бер киңәшче кирәк, укытучы кирәк. Мәсәлән, фикыхтан, хадистан, тәфсирдан, ничек өйрәним, нинди китаплар укыйм, нинди тәфсирләр тыңлыйм, чөнки бик күп. Аңкыда җиңелрәген, аңлаешлысын белер өчен безгә киңәшче кирәк. Һәм шулай ук аңламаган җирләрдә дә берәр сүзне аңламасам, берәр җөмләне аңламасам, безгә укытыш кирәк, бу җирне аңлата әле. Һәм менә шушы гыйлем генә безне биек дәрәҗәләргә күтәрә. Аллаһ Куръанда да әйтә, Аллаһ Тәгалә дәрәҗәләргә күтәрә ди кемнәрне? Гыйлем ияләрен ди. Гыйлем аласың икән, Куръанны өйрәнәсең икән, хадисләрне өйрәнәсең икән, төрле диннең хөкемнәрен өйрәнәсең, Аллаһ Тәгалә дәрәҗәләргә күтәрәм ди. Һәм уйларга кирәк, мин дини гыйлемне алам да дөнья кырыга кала ди. Безнең дин ул тормыш белән бәйле. Дин безнең гаиләгә дә керә, бизнеска да керә, сәүдәгә дә керә, шулаймы? Бала тәрбиясенә дә керә. Һәм менә шушы дини хөкемнәрне син өйрәнеп, сәүдәне дә хәләл-харамны аерып карасың икән, сине Аллаһ Тәгалә шушы малыңа да, сәүдәгә дә бәрәкәт бирәчәк. Гаиләне дә карасың икән, шушы шәриат кысаларында синең гаиләң дә бәрәкәтле булачак. Баланы да тәрбиялисең икән, Аллаһ Тәгалә теләгәнчә, пәйгамбәребез өйрәткәнчә, балаларың да тәрбияле, тауфиклы, һидаятлы булачак. Күрәбезме? Менә бу дөньяда да уңышка ирешер өчен безгә дини гыйлем кирәк. Малыбызның бәрәкәтле булуын теләсәк, гомеребезнең озын булуын өмет итәбез икән, безгә шушы Куръан, пәйгамбәрнең сөннәтен өйрәнү бурыч булып тора, фарыз булып тора. Әгәр дә инде чынлап торып ике дөнья бәхетенә ирешәсебез килсә. Шуңа күрә менә тотыныйк, көн сайын үзебезгә вакыт билгелик. Шушы гыйлем алырга 1 сәгатьме, 2 сәгатьме, 3 сәгатьме, күпме генә булдыра алсак та, көн сайын өйрәник, бер аят булса да, бер хадис булса да, булдыра алганча ятлыйк. Ятлый алмасак инде мәгънәсенә төшенергә тырышыйк шуның. Әгәр дә менә шулай көн сайын гыйлем өстендә эшләсәк, ятласак, өйрәнсәк, укынсак, күрәчәк без, тормышыбыз да ямьләнәчәк. Малыбызга бәрәкәт, вакытыбызда бәрәкәт булачак.
гаиләбездә дә, эшебездә дә бар нәрсәдә тәртипкә салыначак. Шуңа да менә бу мәсьәләләргә салкын карамыйча, җитди булып, Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк бирсен, динебезне өйрәнә башларга. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.